Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Әдиятуллина булырмын. Бүген безнең программада. Тапшыруыбызны Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсеннән башлыйбыз. 30-нчы татар яшьләре көннәре ничек узды? Яшьләр күбрәк интеллектуаль мәгълүматка игътибар бирә бүгенге көндә һәм бу безне бик сөендерә, чөнки бу бит инде заманында уен көлке белән генә җыр-биюгә генә багышлап башланган хәрәкәт түгел. Тәҗрибә уртаклашу өчен мөмкинлекләр ачык. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без мөстәкыйльлек үзебезнең мөстәкыйльлегебез булгач, барсы да район үзәгебездә. Бакырчының үткәне һәм бүгенгесе. Тәтеш районыннан Ләйсәнә Садретдинова. Менә кайда ул уңыш исе. Ничек инде шушы вакытта авылга кайтып аның кыр басуларына чыкмыйсың. Аларның хуҗасы минем янымда. Татар дөньясында көн сайын мөһим вакыйгалар, кызыклы очрашулар үткәрелә. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. Мордовияның Татар-Акашы авылында яңа мәчет ачылды. Алия Кузовкина һәм Мөнирә Агиева мәчет төзелешен башлап йөргән һәм иганәчелек ярдәме күрсәткән. 9 сентябрь көнне Иваново җәмигъ мәчете кыймасында Советлар Союзы герое Олимкәй Абдулла улы Әбдершинга мемориаль такта куелачак. Татар-Информ ачык университет белән бергә гаиләдә татарча мөхит проектын башлап җибәрә. 11 сентябрьдә Казан Кремлендә ТССРның 100 еллыгына багышланган Мәхәббәт һәм илһам чыганагы күргәзмәсе ачылачак. Рязань өлкәсе Касыйм шәһәрендә 3 мәдәни тарихи әһәмияткә ия булган объект Ханнар мәчете, Шагали һәм Мөхәммәд Солтан күмелгән 2 төрбә төзекләндереләчәк. Төмәндә Кырынкүл микрорайонында 870 урынга исәпләнгән шәһәрдә бердән-бер этно-мәдәни компонентлы мәктәп ачылды. Самара шәһәре җәмигъ мәчете имамы Иршат хәзрәт Сафинның «Самара муллалары» дигән китабы дөнья күрде. Китап аның авторы Иршат хәзрәт Сафинның шәхси акчасына нәшер ителгән. 16-20 сентябрьдә Волга яшьләр үзәгендә 5-нче Бөтен Россия төркиләр алтыны төрки яшьләре форумы узачак. Татарстанда 2021 елда полилингваль мәктәпләр өчен татар теле дәреслеге чыгачак. КФУның филология һәм мәдәният-ара коммуникациялар институты күп телле белем бирү комплекслары өчен татар теле һәм әдәбияты буенча дәреслекләр булдыра һәм методик кулланмалар төзи. Казанда татар яшьләре көннәре тәмамланды. Быел аны 30-нчы тапкыр уздырдылар. Сентябрьнең 2-сеннән алып 6-сына кадәр Татарстан һәм Россиянең 32 төбәгеннән килгән делегат шактый белем туплады. Программада татар теле, тарих, җыр, хореография буенча мастер-класслар, семинар-тренинг, түгәрәк өстәл, диспутларда фикер алышу, дәүләт һәм иҗтимагый оешма җитәкчеләре белән очрашулар, экскурсиялар, күп төрле мәдәни чаралар. Татар яшьләре нинди уй-фикерләр белән өйгә кайтып киткән? Сюжетны карыйк. Сәләт кебек зур оешма булган кебек, татар КВН лигасы булган кебек. Без Алла бирсә ниятибез татарча кэшфлоу, денежный поток дигән чараны да оештырырга. Бу көннең иң кызыклы, иң нәтиҗәле чарасы Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов белән очрашу булгандыр. Татар яшьләренең һәрберсе үз тәкъдимен кертергә, яңа проекты белән таныштырырга ашыкты. Өлкән галимнәребезнең дә сораулары бар иде. Бу университет безгә инде 90-нчы елда вакытында кирәк иде. Безгә үзебезнең республика кысаларында гына шикләнеп калмыйча, менә башка төбәкләрдәге яшьләрнең, бигрәк тә татар яшьләренең менә бу үтенечләрен республикабызда билгеләнгән һәм уза торган бик күп менә бу грантлар, конкурслар, башка төрле ярыш чараларына, яисә яңа проектларны ярыш кына булмыйча, безнең телебезне, традицияләрне үстерүгә булыша торган, алардан да катнашу мөмкинлеген тудыра, һәм безгә ул конкурсларны һәм ул проектларны ачык итәргә кирәк дигән фикергә килдем. Һәм менә бик күпләре белән бит әле без бүгенге очрашудан соң алдагы вакыт эчендә аерым очрашулар үткәрәбез. Бик кызыклы яңа проектлар тәкъдим итүчеләр дә булды. Шуңа күрә мин биредән безгә бергәләп
уртак язмыш белән, уртак фикерләр белән bir зур гаилә булып эшләргә кирәк икән һәм мондый көч бар икән, бу көчкә таянып була дигән ышаныч белән китәм. Ел сайын уза торган татар яшьләре көннәренә иң актив яшьләр җыела. Алар бер гаилә, чөнки максатлары бер. Һәрберсе бик актив үз шәһәрендә, үз төбәгендә һәм анда зур эшләр башкаралар. Тел белән, мәдәният белән, татар теле белән бәйле. Һәм әлбәттә менә монда елга бер тапкыр күрешеп, очрашып, фикер кылып, уртак планнар кылып, мөмкинлеге аларга кирәк, безгә кирәк. Әлеге форумның башлангычында татар яшьләрен тагын да активлаштыру, милләт язмышына битараф булмаучыларны берләштерү идеясе торган. 1990 елдан алып бу чарада 5500 делегат катнашкан. Бу бит инде 90 елның җәе. Әле декларациядә кабул ителмәгән, ләкин күтәрелеш бар иде. Менә шул вакытта милли хәрәкәт беренче тапкыр оештырды моны. Яшьләр оешмасы, иҗтимагый үзәк. Һәм беренче еллар әлбәттә авыррак булды. Хәтта хәтерлим, 2-3 елда кеше кимеп 14 кенә кеше җыелган иде. Матди ярдәм дә булмаган инде. Ләкин анда бит кешенең үз теләге белән һәм шушы моны каршыдагы Идел лагерында үтә иде ул. Бу көннәрдә гадәттә салкын була ешкына. Менә бүгенге генә җылы. Ул вакытта салкын булса да төннәрен йокламыйча буңгалларда яталар иде. 2007, 8, 9, 10 бугай. Бик кызыклы, бик күңелгә утыра торган җиллар булды ул. ДТМ татар яшьләре көннәре минем одни из лучших дней в жизни була инде. Мин монда таптым үземнең яраткан хатынымны, дусларны, бүгенге партнерларны. Бик файдалы, бик кызыклы урын, бик файдалы чара. Чөнки монда лидерлар, татар яшьләр лидерлары җыела. Беренче тапкыр мин я 91дә, я 92дә килгән идем, миңа 11-12 яшь иде. Ул рухны, ул атмосфераны һич танытып булмый. Менә инде соңгы елларда мин монда лектор буларак чакырылган кеше. Шул тарих, татарның тарихы турында лекциялар укыйм һәм инде сәясәт белгечлеге турында сөйлим. Сәяси, милли үзаңны үстерү усуллары турында сөйләшәбез. Шулай лекторий бар һәм инде семинарлар, яки практикумнар. Чөнки яшьләрне дә катнаштырырга кирәк. Аларның да фикерләрен белергә кирәк. Аларда кызыксыну уятып һәм инде фикер йөришен аңларга кирәк, күрергә кирәк. Нәтиҗәдә төрле проектлар туа, яшьләр аларны үз төбәгендә тормышка ашырачак. Татар яшьләре көннәре дип тибә, татар яшьләре иде шакыра дәвемга. Быелгы 30 еллык юбилейга махсус гимнда язылган, бик күп котлау хатлары алганнар. Безгә ногайлар, Азәрбайҗаннар, Балкарлар сәлам хатлары җибәрде татар яшьләрен. Менә шундый зур бәйрәмегез башлану белән тәбрик итәбез дигән. Монда килә торган яшьләрнең һәр кайсы милләткә караш үзаңы бар беренчедән. Аларның үзаңнары бик югары дәрәҗәдә һәм хәтта без менә биредә безнең белән шушы көннәр дәвамында яшәгән спикерлар, аларак яшьтәгеләр белән дә фикер алышабыз. Нинди үзгәреш бар? Кайсы якка таба барабыз дигән сорауларга җавап эзләгәндә, яшьләр күбрәк интеллектуаль мәгълүматка игътибар бирә бүгенге көндә һәм бу безне бик сөендерә. Бу елгы 30-нчы татар яшьләре көннәренә 180 делегат килгән иде. Алар Россиянең 32 төбәгеннән һәм Татарстанның төрле районнарыннан. Бу бер атна эчендә алар җырладылар, биеделәр, укыдылар, өйрәнделәр һәм гомумән милли үзаңын үстерделәр. Кайбер делегатлар инде форумга берничә тапкыр килгән. Бездә инде бальный система дирек була. Бөтен яшьләр миңа эшләгән эшләрен язып баралар. Мин карыйм, кайсысы иң күп балл җыйды, кайсысы иң активный булды ел буена. Кемесенә бу инде форумга бару ул бүләк кебек була инде. Ел буе эшләгәнне ул бүләк. Татар яшьләре көннәре мине мотивлаштыра. Мин да яңа дусларны табам, алар белән дуслашам. Һәм файдасını безгә Ивановга китерәм. Быел татар яшьләренең 85% форумга беренче тапкыр килә. Димәк, яңа дулкын бар дигән сүз. Мин быел татар яшьләре көннәрендә беренче катнашуы миңа бик охшады. Шундый могҗизалы яшьләр бик актив катнашалар, төрле
дәресләр бирәләр. Иң беренче чиратта мин менә Мәскәүдән килдем, беренче тапкыр ДТМда. Һәм мин гомумән белмидем менә шундый зур эшчәнлек алып барылганын менә Татарстаннан регионнар белән. Һәм хәзер инде менә бу барлык яшьләрне күреп, алар барсы да шундый заряженныйлар, шундый энергиялары ташып тора дигәндәй, һәм инде алар күбеге инде хәзер уйлым тагын да үзебезнең оешмада проектларын тагын да зуррак итеп, матуррак итеп үстерергә һәм эшләргә дип. Чөнки чынлап та кешеләр менә мондагы оешмалар, алар бик зур эшчәнлек алып баралар. Һәм минем дә инде хәзер шунларга мотивация тагын да зурайды. Күбрәк татарча сөйләшә башлаган өчен татарча инде без уже мишәрский сөйләшәбез бит, монда дип яңа дуслар белән аерылышып, татарча сөйләй башладык инде. Уже яңа развитие ниләр, яшьләрне күрәсең, үзеңнең үз яшьләреңне теге уже карыйсың, ничек тырышалар, нитәләр, шикелләнәләр, тоже син алар артыннан калын керәми, тоже шулай развиваться итәсең. Эмоциялар, яңа танышулар, яңа белем, яңа хис. Үзеңне хис итү үзгәрде. Лекциялар, семинарлар, фикер алышулардан кала форумда һәр көнне мәдәни чараларда уза. Идел моңы, танцпол йолдызы, татар кызы, татар егете дигән конкурслар үткән. Мин быел монда беренче тапкыр вокал дәресләрен алып бардым һәм мин моның белән бик горурланам, чөнки яшьләр шул кадәр талантлы барсы да, шул кадәр милли җанлы. Мин үзем дә бик шундый милләтпәрвәр кыз һәм инде менә шундый талантлы яшьләр белән бергәләшеп җырлау, аларга ниндидер үземнең тәҗрибә белән бүлешү. Ул чыннан да бик зур шатлык, чөнки берсеннән берсе барсы да талантлылар. Бу минем концерт күлмәге. Татар яшьләре көннәре инде 40лап парны таныштырган, кавыштырган. Быел элекке делегатлар балалары белән дә килгән иде. Шундый милли рухлы гаиләдә туган сабыйлар татар халкының киләчәге. Илгәрә Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның 2нче өлешендә. Тәҗрибә уртаклашу өчен мөмкинлекләр ачык. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без мөстәкыйльлек, үзебезнең мөстәкыйльлегебез булгач, барсы да район үзәгебездә. Бакырчының үткәне һәм бүгенгесе. Тәтеш районыннан Ләйсәнә Садретдинова. Менә кайда ул уңыш исе. Ничек инде шушы вакытта авылга кайтып, аның кыр басуларына чыкмыйсың. Аларның хуҗасы минем янымда. Ульяновскиның бер төркем татар эшмәкәрләре һәм җирле мөхтәрият әгъзалары якыннан танышу, үзара тәҗрибә уртаклашу өчен республикабызның Кайбыш районында булып киттеләр. Семберлеләрнең бу беренче генә эшлекле сәяхәтләре түгел. Узган ел алар Мордовия, Чувашия республикаларында булып, анда эшмәкәрлек белән кәсеп итүче татар авылларында хәләл ризык җитештерү, фермер хуҗалыкларын һәм гаилә фермаларын оештыру эшчәнлеге белән танышып кайттылар. Теманы үз хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итәр. Ике төбәк шигендә кунакларны гармуннар уйнап, чәкчәкләр белән матур итеп каршы алганнан соң районның данлыклы Чүти авылына юл алдылар. Тарихи мәгълүматларга караганда, ул Болгар исеменнән килеп чыккан Чүти, ул ялт итеп бик матур ялтырый торган дигәннән алынган. Чүти буяклардагы бай тарихлы иң зур авылларның берсе. Чүти авылында безнең 658 кеше яши бүгенге көндә. Безнең шуның торак йорты 200-240. Хәзер читтән кайтучылар күбәя башлады, күчеп кайтучылар күбәя башлады. Торак йортлар күп төзелә башлады. Заманында Чүтидә берничә җил тегермәне, 2 мәчет, мәдрәсә дә була. 1936 елларда мәсләр маналары киселә. 1921 елда бик каты зур янгын чыгып, яртавыл яна. Шуннан халык бик каты китте. Себердә менә 2 авыл бар, үз китеп бара халык диләр. 17нче гасырда нигез салынган бу авыл башта Чувашия Айстрга керә әле. 1921 елда ул Тастыр составында. Гомумән Кайбыш районы чын мөстәкыйльлекне бар тик 1991 елда гына ала. Аңа кадәр ул Апас район составында була. Инде зур тарих булып калган ул көннәр турында район музеенда да кызыклы уникаль документлар саклана. Тарих битләренә карасаң, Кайбыш районы элегелектән зур район булган. Ул инде үтеп киткән көннәрдә бик күп районнар 90 яшьләрен үткәрделәр. Шул исәптән Апас районы да. Безнең инде 3 ел элек 90 яшь булды. Чөнки 27нче елда Кайбыш районы оешкан булган. Ул вакытта 5 район гына
төзелгән булган, шуның исәптә Кайбыш районы булган. Күптән түгел район үзәгендә кайбышлар тагын бер музей ачканнар. Ул данлыклы якташлары Татарстанның халык артисткасы Галия Кайбицкага багышланган. Шәхси әйберләре музейебездә безнең Галия Кайбицканы бик күп сакланган, чөнки без аның балалары белән үзен исән чакта күрә алмасак та балалар белән тыгыз мөнәсәбәттә яшибез. Бүгенге көндә улы Ирек һәм кызы Рошания ханым һәм оныгы Ильяс Россиянең СССРның халык рәссамы Ильяс Айдаров белән безнең элемтәбез бар. Музейда сакланган шушы безнең Галия Кайбицканың шәхси әйберләр почмагы, аның үзенең профсоюз урамындагы Казандагы фатирыннан безгә балалары тапшырган бүләкләр. Сүздә юк, чагыштырмача кыска гына вакыт аралыгында Кайбыш гаҗәеп тә зур үзгәрешләр кичергән, үскән, матурланган. Район үзәгенең кайсы гына ягына күз салсаң да, анда төзелеш бара, юллар салына. Элекеге кебек тигәр, бик үзгәргән хәзер Кайбыш приятно карагада. Искиткеч, бик яшь, бик район булуына карамастан, бик көчле эш алып баралар благоустройство буенча. Мәктәпләренә кирип чыкты Шутиевда. Искиткеч андый күргән юк. Ульяновск өлкәсендә андый мәктәпләрне менә авыл гына булып торса да шул Кайбышта гел бөтен җир, чәчәк дисеңме, шәһәр кебек. Ял итү өчен заманча архитектура эшләнмәләрен кулланып, Кайбышның үзәгендә еллар буе ташландык яткан сазлыклы урында бүген күпләр сокланырлык парк үсеп чыккан. Мөстәкыйльлек үз җимешләрен бирә шул. Бүгенге көндә Аллага шөкер, без мөстәкыйльлек үзебезнең мөстәкыйльлегебез булгач, барсы да район үзәгебездә менә аерылган вакытта 57 авыл бар иде. 57 авыл, шул 57 авыл бүгендә сакланды. Һәр берсендә бөтен биналарыбыз эшләп тора. Район үзәген инде бүген танымаслык йөзгә әйләнде. Шуннан да монда бөтен мөмкинчелекләр бар. Нинди генә өлкәне алма, зурдан-зур уңышларыбыз бар. Матур иттереп яшибез. Соңгы вакытта район җитәкчелеге эшмәкәрлекне шәхси хуҗалыклар оештыруга зур игътибар бирә. Аларга грантлар алуга ярдәм итә. Шути авылындагы Йылдыз авыл хуҗалыгы кооперативы да шундыйларның берсе. Аның җитәкчесе Рафаэль Щукин 2018 елда грант тота. Дистәгә якын кешегә эш урыны булдырылган. Эчтерлек булса, мөмкин дәсегез, берсен кушты авылыбыз, районыбыз хөрмәтенә Кайбицки дип. Берсен кушты чиста апитеннән эшләгән торган асы мусульманский дип кушты. И там bir türlüsü, üç türlü смесіндасы, говядина, конина и курица. Ансына советский стандарт дип кушты. Һәр берсе чиста иттән эшләнә. 18 төрле продукция халяльный чыга. Шуның ичесе кылбаса, пилмен котлетлар. Районда Рафаэль Сыман үз эшен оештырып, яңа эш урыннары булдыручылар байтак. Димәк, шәхси эшеңне башларга шартлар да, мөмкинлекләр дә җитәрлек. Татарстанның Кайбыш районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Бу авылны Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә Ганс Сайфуллин иҗат иткән җыр танытты. Әгәр аның үткәне бүгенгесе кызыксындыра икән, кил һәм сине нәкъ менә шушы җыр белән каршы алачаклар. Сүз Тәтеш районының Бакырчы авылы хакында. Зур түгел, әмма шундый төзек, гөрләп торган, усталары белән тарихка кергән авыллар сирәктер. Иң мөһиме, авылның танырдай затлы ул-кызлары байтак. Бакырчының үткәне һәм бүгенгесе хакында киләсе видео язмада. Әлеге җырда авылның йөзе тасвирланган. Без сәяхәтебез барышында моңа тагын бер кат инандык. Матур итеп каршы алдылар безне, чишмә буена алып төштеләр. Андагы манзарага исебез китте. Барлык белән төзелгән бу дигән уй килде башка. Авыл халкы сөенә-сөенә безгә сакланып калган юлаларын күрсәтте. Чәй белән сыйлады. Татарлар бит. Авылыбыз халкы гомер-гомергә кунакчыл булды. Безнең якта якты чырай такта чәй дип теләсәң инде килгән кунакны әллә кайчан күптән көткән кунак иттереп каршы алалар. Безнең якта яратып пешерелә торган нинди ризыклар һәм ничек әзерләнгәне хакында без сезгә тулырак халкым минем тапшыруында җиткерербез. Әлегә авыл белән танышуыбызны дәвам итик. Чыннан да бар нәрсә җиренә җиткереп эшләнгән. Бу авыл әйтеп китәсе килә, ахыргы 4 елда үзгәрде. Менә бу урынны күрәсездер бит инде. Безнең инде якташыбыз Наил Мансурович Мухитовның инде үзенең акчасына ясатылган күлләр, монда чишмәләрне күрәсез. Шул ук менә һәйкәлне күрдегез бит инде. Аннан соң бүген спортивный площадкалар бик зур мотор. Менә шәһәрдә нәрсә бар? Монда бөтен шартлар
тудырыла, халыкка яшәргә, шулай ук шөгыльләнергә, спорт белән бүгенге көндә мәдәният янына керсәк, бүтән шартлар тудырылган. Әйе, бүгенгесе күз алдында. Тарихына килсәк, 1696 елда инде Гүршетайба крестьяннарына җир бирү таныклыгында Бакырчы авылы телгә алына. Бу чорда ул Сембер иязенә карый Сөендек волостена. Һәм гомумән безнең бөтен революциягә кадәр һәм 20нче елга кадәр Бакырчы авылы тарихы Ульяновск дәүләт архивында саклана. 20нче елга кадәр 1920нче елга кадәр Сембер иязенә кергәннән соң кергәнгә күрә Бакырчы авылы 2 исем белән йөри. Барлык официаль документларда аның исеме Новоеркеева. Авыл халкы, татар халкы аны Бакырчы дип йөрткән. Борын-борыннан безнең халык бакыр эшкәртү белән шөгыльләнгән. Бакырдан төрле көн күреш әйберләр ясаганнар, хәтта бизәнү әйберләр дә ясаганнар. Бүгенге көндә бакырдан түгел, ләкин төп бакырчы кешеләре тимер белән бик оста эш итәләр. Билгеле инде бу тарих сәхифәләре безнең авылның туган якны өйрәнү музеенда саклана. Ул музейга керсәң тиз генә чыгып китәм димә. Авыл тарихын мәчет янында дәвам иттек. Элек монда инде безнең авылда 3 мәхәллә булган, икесе мәчет мәдрәсә, берсе кызларныкы, берсе малайларныкы булган, иратларныкы булган. Яңа мәчет төзелүнең дә үз тарихы. Монда бер закепы бар иде. Ул үзе төп чыгышы белән менә бу район иске Тинчәл авылы. Монда килен булып төшкән, нарында кайтып борчылай иде, бу авылда мәчет юк, менә шунда манарысыз без нидә калган идек. Нарында борчылай иде. Ул 2009 елда кайттылар, монда китте. Мин сезне дип барыр дип мәчет итеп әйтәм әле дидем. Нара иштырылган, ул башлап җибәрде. Шөкер 4 айда эш ятнашында сызылып бетте. Булдыра торган халык яши монда. Әйе, шартлар да бар. Бакырчы авыл җирлеге 6 авылдан тора инде. Без бүген Бакырчы авылында 128 торак йорт бар. Менә шунда 370 кеше яшәп ята. Төп хуҗалык инде Бакырчы авылында, ул Бакырчы дибез. Җаваплы шикләнгән şirkәте. Безнең хозяйствобыз инде 15нче елны без монда килдек. Бу авылларга инде 4600 гектар җиребез бар. 20 ел эшләнмәгән кырларында эшкәрттек, чәчтек, бөтен силоборотны кулланып, быел бик яхшы урожай алдык. 60 центнер. Кайсы бер кырлар 74-не бирде. Мондыйны бер кайда булганы юк иде әле. Үткән ел дайынный зал ясадык. Современный итальянский оборудование белән. Жылы кышкынеде тәртип, туалетлар, душлар виз бар, пожалуйста, любой вакыт кирегез дә, юныгыз дигән кебек, бөтен шартлар бар. Зарплатны вовремя каждый барабыз. 21нче гасырда яшибез бит. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Тәтеш районы, Бакырчы авылы. Арттырмый да, киметмей дә, шуны бел. Татар теле инҗе, мәрҗән тулы тел. Моңлы тел ул, нурлы тел ул, туган тел. Баш очында кояш булып тора гел. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.